Илаһи амин. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Аллаһумма иҗ'алил Куръана лана фид дөнья каринан ва фил кабри мунисан ва фил кыямати шәфиан ва аля сирати нуран ва фил җәннати рафикан ва минән нари ситран ва хиҗабан. Я Раббым, безнең тарафтан укылган Коръән сүрәләрен, Ясин, Мүлк сүрәләрен, Кул һуалла сүрәләрен, Фәләк, Нас сүрәләрен кабул кылып, әҗер-савапларына ирештерсәң иде. Әҗер-савапларын сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләм, Адәм алейһиссәлам, алар арасында килеп киткән барлык пәйгамбәрләр, әнбияләрнең рухларына ирештерсәң иде. Шулай, йа Раббым, бездән догам яткан, үзеңнең хозурыңа иман белән күчкән мөселман кардәшләребезнең, туганнарыбызның, әби-бабаларыбызның, мәхәлләбездән догам яткан, үз хозурыңа иман белән күчкән булсалар, Абдулла улы Шамил абыйның, Мөфтерахман абыйның, Камил абыйларның, Наил абыйларның, Фуат абыйларның, Азат абыйның һәм, йа Раббым Аллам, шулай Госман абыйларның, Марат абыйларның һәм исемнәре әйтелмәгән мәрхүм-мәрхүмәләрнең дә рухларын шат кылып, каберләрен нурлы итсәң иде. Аларны кабер газапларыннан, тәмуг газапларыннан сакласаң иде. Эшләгән изге гамәлләрен кабул кылып, арттырсаң иде. Каберләрен җәннәт бакчалары кылып, каберләрендә җәннәттәге урыннарын күрергә, ә инде кыямәт көне җиткәч, изге кешеләр белән, иманлы кешеләр белән кубарылып, вәгъдә кылган Фирдәвес җәннәтеңә ирешүләрен насыйп итсәң иде. Йа Раббым, исән булганнарыбызга чын мөселман булып, бар һәм бер икәнеңә ышанып, кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыңнан тыелып яшәргә насыйп итсәң иде. Ил-көннәребезгә бәрәкәт, тынычлык бирсәң иде. Төрле бәла-каза, афәтләрдән, авырулардан, яман авырулардан гаиләләребезне, үзебезне, илебезне сакласаң иде. Йа Раббым, олы бәйрәмебез, Корбан бәйрәмнәрен мөбарәк кылсаң иде, бу көннәрне изгелекләр белән үткәрергә насыйп әйлә. Йа Раббым Аллам, чалынасы корбаннарыбызны да Ибраһим алейһиссәламнең корбанын кабул иткән кебек кабул итсәң иде. Үзебезгә, балаларыбызга, бездән соң киләсе буыннарга тәүфыйк, һидаять биреп, озын һәм хәерле иманлы гомер кичереп, үз хозурыңа да Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәд Расүләллаһ дип кайтуларыбызны насыйп итсәң иде. Бирахмәтикә йә әрхәмер рахимин.